Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıyamet dersleri. Biz şimdi cennetin ahırına gitmemiz. Uzgan derste biz cennette gayle bulup yaşamı turunda söyleştik. Hem bu dünyada eğer de iri de hatını da Allah yolundayken bir-birsin Allah yoluna tortkan iken, hem ikisi de imanda bulup, imanda ulgen iken, ikisi de, imanda bulup, imanda ulgen iken ikisi de, alar cennetke kireler, hem cennette şıraşalar dedik. Cennetke kireler, cennette şıraşalar, hem anda da irbile hatun bulup yaşayacaklar dedik. Bu birinci kağıydı. İkinci kağıydı indi bizge kerek bulgan. Tizgin aytıp kitem, eğer de cennette birsinin derecesi zurrak bulsa, ikincisininki tübenerek bulsa. Nerse şeyler buldu? Ayı, üstegisi, astağısın üskerek tortadırgan bulayındı. Şuna kura dünyada birbirini terge kerek. İri hatının etsin, hatını irin etsin. Ayı, kimdir oldanırak bulsa, demek nerse, ulanı. İndi Allah'ın rahmeti bilen ziyanını alıp mineşek. Kim nedir hatını, kim nedir yeri. Ali ğumur bu iske çürmeyeşek, çünkü anda andı yaman neler yok. Şöyle bir minnet ham azad igim. Mısı buldu. Anlarısın biz sizinle neydik. Hatta ikisinin birisi cennetke kirmeyken, meselen birisi kafir bulurga mümkün. Misal bilen Asiya, Firgavun, şöyle bir indi. Elbette bu indi, Asiya cennette irsiz kola degen söz tügil. Çünkü asılda Allah Teala irbile hatını kişilerini parlı etip yarattı. Hem tulu bəxit parlı bulğanda tabla dedik. Kimdir bu dünyada parın tapmasa da ol cennette taba dedik. Şuna göre cennette parsız bir kimde bulmay. Her bir ir hatınlı bulacak. Ve her bir hatın kiyevde bulacak. Anın iri bulacak. Demek dünyadaki iri kirmeyken, ol indi başka yerge kiyevge çıkacak. Hayırlıge. Ansında buldu. Anarısın indi biz sileştik cennetinin üzinin hatın kızları turunda maksus. Alar indi hurul ayn, hur kızları deyip kile. Hur kızları deyip kile. Alarının indi bir kub ayetlerde sıfatları kile. Nindiyalar matur, nindiyalar şiber bula, nindi kurken bula. Hem şuluk vakitte, meselen cennetteki, cennet için, cennet ahilleri için yaratılgan hatın kızlarını iske alganda, biz onlara deyiş şunu, demek, hur kızlarının maturluğu iske alınayken, bunda indi biz kuzallara deyiş, dünyadan kırgan hatın kızlarının da maturluğun. Çünkü, Allah Teala hur kızları şulay bulurdu, şulay bulurdu. Meselen inci birtikleri kibik bulurdu, kara küzlü şunday, nurlu yüzlü şunday, ak yüzlü şunday, hem başka hem başka ak tenli, zor küzlü deyip kile bitindi. Anda ne kibik, nişe getirge, hatta nerselerinin ne deyip kile, cenahun nusur deyip. Ney, qonat, qışının qonatı kibik deyip tekile. Şuna göre bar hadisler, bar ayetler, alar hur kızlarının maturluğunu aytı. Lekin biz onlarga deyiş şunu, hur kızları matur bulgaç, demek mında indi tasvirlana dünyadan kırgan hatın kızlarda. Çünkü, hatta sıra okuyula, qaysı hatınlar maturraq bula degen. Birekte hatın kızlarda tuayındı, şulay bit. Biz matur bula, biz malar mı deyip indi. Çünkü hatın kız konkurent kura bitin, ol sırazı. Kündeş kura. Şuan kura ol sırauğa indi türlü galimler türlü şey cevap bireler. Qaybirler indi artık bu meselege kirmeyler. Çünkü bu mühim tügül deyler. Anda bütün isim atır bulur deyler. Hem bu sıraularga cevap birgen hadisler alar sahih hasen derecesinde tügül. Şuan kura alar zağif hadisler deyip alarını kitirmeyler. Qaybir galimler indi kitaplarında kitireler. Ol hadislerini çünkü bu faziletli amellerde bu bit halal bile haramını kursetmeyindi. Andi urunda kullanırga bula deyip de iteler Allahu alem. Alar kitireler ul hadislerini hem iteler elbette dünyadan, dünya sanavların
Utep cennetke kirgan xotin qiz albatta maturroq bo'lashar, hatto xur qizlarından da deb aytalar. Hatta xur qizlarından da deb aytalar. Aning turunda endi mana men bulay qorab qina o'tirdim, qay bir hadislarni. Шуларның берсе инде узун хадис, мин аны кыскача гына әйтеп китәсем килә. Ул Имам Табарани риваятында килә Умму Саламадан. Умму Салама ул инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хатыны. Ул сорау бирә: "Я Расулуллаһ" ди, һәм бер ничә сорау бирә хур кызлары турында килгән аятларның хакында. Һәм китерә инде, мәсәлән, kimler alar hurul ayn di Allah Teala aytib etdi hurul ayn di ham Peygamber sallallahu alayhi vasallam ketdi oldi oq tanli qora ne duhamul guyun zur kuzli bolurlardi alarning endi qush qanoti kibik bolurlardi shunday ya'ni yoqdi shunday chiq deb kela endi matur bolurlardi qush qanoti kibik deb kela Peygamber sallallam anarasan ulu kirfikli deb ta kela ulu kirfikli munda endi xur qizlari turunda ali bora hadisning boshinda anarasan endi ul siri ya rasululloh Alloh taolaning mana bu kaannahunna lu'lu'um maknun degan oyati bor ya'ni ularni yashirilgan inji kibik bolurlardi ya'ni ne endi skrytiy jemshug oni budut podobny skrytym jemshugam deb ул нәрсәне аңлата дип сорый инде. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, беренчедән алар чиста булырлар. То есть их чистота будет подобна белому жемчугу. Ягъни инҗи бит инде ул, жемчуг аппак, шулай бит? Һәм менә шул инҗи кебек алар чиста булырлар, саф булырлар. Һәм ни өчен яшеренгән, капланган? Ачылган жемчугны кемдер тота? Kimdir ko'ra? Shoy bitindi. Bu mana bir kim tutmagan, bir kim ko'rmagan. Demak endi mana u alar endi narsa, ya'ni bir kim ularga bir kimning quli tugul ko'zi da tegmagan. Ularga bir kimning quli tugul ko'zi da tegmagan endi mana shunday ma'noda. Anarasan endi ul siri fihinna khayratun hisandi. Anarsan anglatadi mana shu jannatdagi xur qizlari turunda Alloh taolay aytdi andadi shunday ko'rkam ham birsindan birsa matur xur qizlari bo'lardi. Bu endi Ar-Rahman surasidan ham Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi ularningday xayrli ya'ni xayrot ular xayrlilar bo'lardi, ani budut blagimidi ham hisan prekrasnimidi maturdi shibar bo'lardi. Мысы нәрсәне аңлата дигәч, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, аларның әхлаклары матур булыр ди, ягъни күркәм булыр, йөзләре матур булыр ди. Ягъни матурлык бетендә ул бу дөньяда да, әгәр дә мәсәлән, кеше хатын-кыз кияүгә чыкты, бик матур шибәр ир егеткә, егет үйләнде шундый матур шибәр кызга, ахырда килеп чыкты, аның ул әдәпсез. Ул әхлаксыз. Шулай бит инде, әдәпсез шундый үз-үзен тота белми, ихтирамсыз, итагатьсез. Ул бит инде күпмедер вакыттан соң аның ичке ямсызлыгы сәбәпле тышкы матурлыгы күренми башлый. Шулай бит? Әйе, ул бит менә кай вакыт киләләр мәчеткә, безгә бит инде никахка гына килмиләр, теге гаилә низаклары, семейный разборкаларга да киләләр. Яхшы ул килүләре, безгә күңелсез булса да ул Чөнки Жәлил хазрат әйткәндәй, никахка сине хөрмәт итеп чакыралар, сине ашаталар бәлеш белән, садака бирәләр дип әйт инде ул. Гаилә аерганда, анда сине бер кем дә бәлеш ташатмый, садака да бирми, әле сине сүгеп тә калалар. Шулай бит? Син менә анда киленне якладың яки егетне якладың дип. Менә шуңа күрә, алхамда килүләре яхшы, чөнки кемнеңдер бәлки төзәлүенә сәбәп булыр шул. Менә шунда дагын кай бер парларга карыйсың, алар берсеннән берсе матур. Яшьләр, аларга әле 30 яшь та юк. 30 яшь та юк. Алар матур итеп киенгән икесе дә. Шундый матур итеп киенгән. Аларның кыяфәтләре каралган. Теге ничә ел каядыр эшләп, таш кисеп, егет тә таушалмаган, кыз да таушалмаган. Алар шул хәтле берсеннән берсе матур шибәр, ләкин алар бер-берсен күрә дә алмыйлар, бер-берсен тыңлый дә алмыйлар, ишетә дә алмыйлар. Алар бер-берсе белән яшисләре дә килми. Ни өчен?
sen bit aların əli kurmuşsun işki yemsizliklerin. Şöyle bitin, alar bit nersedir bir-birsinin işki yemsizliğin kurganlar mı? Nersedir bulgan bitini. Şöyle kura tışkı maturluk anda kurunmuy. Allah Teala nersedigen, hayrat. Yani hur kızları alar hayırlı bulurlardı. Hayırlı. То есть, аларның они будут обладателем не только прекрасный внешний вид, а прекрасный нрав. Аларның хылыклары матур булачак. Ахлаклары матур, һәм йөзләре матур диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм иде. Аннары соң ул сырады, Умму Сәләмә сырады, я Расулулла, каәннәһунна байдум макнун. Аларды яшеренгән йомырка кебек булырлар ди. Ягъни они подобны сокрытому яйцу ди. Бу нәрсәне аңлата дигәч, инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм җавап бирә. Аларды йомырканың менә бу ние кебек Qayadıranın qabığı kibik, skorlupası, ya ki indi qabığı astında bar bit plönkü. Alar şunun kibik nezik bulurlardı. Nezik, to есть, они будут, ну, тонкие, деп айтайық, обладать тонкостями, изящностями, де нешек мына. Алар шундай нәзик булырлардай. Һәм мына шушы йомырканың ішіндегі скорлупаның қабықның ішіндегі шушы плёнка кебек инде. Һәм şu kabukunu solgaç sinanı kurusun diye alarının o nişkeliklerin deyip eteğinde. Anlarısın, bar ayetler uruben etrabe dey. Vakıga suresinde Allah Teala indi hur kızların tasvirli uruben etrabe dey. Yani alar uruben etrabe, yani alar yaratuşlardı. Yani hur kızları demek irlerin bir nık yaratacaklar. Hem etrabe, etrabe ansı indi neler, yaştaşları bulurdu, sversnitsi. Yani, alar iri bile hatın ikisi bir yaşta bulacak. Alar bir yaşta bulacak. Uruben etraba. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nersedi beyte, bu kimlerdi? Mena şuşu uruben etraba, irlerin bir katı yaratışı, hem irleri bilen bir yaşta sversnitsi. Digen sözdi, bu di, bu dünyada ulugayıbdı, qartayıb, qartaygan sayın bitindi kişi maturlanmay, şula bitindi. Anın bit yaşlıktagi maturluğu, zifasını, kitaya başlay, şula bitindi. Mina şuna kura, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem alardı bu dünyada ulugayıb, qartayıb, ajuz, aja izdi. Ajuz degen söz, onda dirahlı staruha degen söz. То есть это уже состарившиеся дряхлые старушки, нерседи, аларның күзләре иренне диде. Ягъни улы яшта битендә кешенә күзләре иренне була. Шулай бит инде. Ягъни ул битендә үзен-үзе карый алмый матурлыгы киткән. Аларның да чәчләре кыйылган ди. Аларның чәчләре кыйылган ди. Ягъни үлгәндә инде картаеп, ләкин улыгаеп, чәчләре кыйылган, күзләре иреннәгән. Алар да шушы хәлдә үлделәр ди. Ләкин алар нинди булды? Иманлы. Шулай бит инде. Алар гыйбадәтле булдылар. Шуңа күрә Аллаһ кыяматтә аларны ди яш ди. Бер кашын кияуга чыкмаган кызлар кебек аларны кубарыр ди. То есть Аллаһ воскресит их прекрасными молодыми девственницами ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Ягъни ир заты күрмәгән яш кызлар итеп һәм алар ди үзләренең ирләренә ирләрен яратучы булырлар ди. Һәм алар белән бер яшьтә булырлар ди. Менә шуңа күрә хәтта шундый хадис тә бар бит. Теге бер әби Абу Бәкр белән киләм инде ул. Бер әби килгәч, юрак юл үткән инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне күрүгә һәм Пәйгамбәр үзгә әйтә, менә ди, сөйләле җәннәттә нәрсәләр булганда дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм карый да әби кеше бит инде. Әбиләр җәннәткә кермәй бар бер ди. Әбиләр җәннәткә кермәй ди. Ул инде шулай нитеп мишегендә мин җәннәт елап чыгып китә дә Пәйгамбәр Абу Бәкргә әйтә, бар ди, әйт әбигә, алар җәннәткә әби булып кермәй ди, алар кызлар булып керәләр ди. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аңлата инде урубан атраба дигән сүз. Менә монда хәтта без аңлыйбыз нәрсәне. Бу җәннәттәге хатыннарны тасвирлый торган аят Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм монда димәк хур кызы турында гына бармый. Пәйгамбәр әйтте бит, нәрсә диде? Күзләре иреннәгән, чәчләре кыйылган, картайган әбиләр шушындый яш булырлар дигән сүз. Монда сүз күчтен нәрсәгә? Дөньядагы хатын-кызларга күчтек. Дөньядагы хатын-кызларга күчтек. Һәм шуннан соң инде
Ümmü Sələmə əytə ya Rasulullah dey, min sıradım dey, əqaysıları xayırlərək dey. Yəni, dünyadağı xatınlar mı dey? Əllə indi xur qızları mı dey? Dünyadağı xatınlar, alar xur qızı tügül bitindi. Alar xur qızları, alar cənnətniki gine. Alar tügini, meydin nərsə? Alar zdilini v rayu. Alar dünyada bulmadılar. Alar dünyanı kurmadılar. Alar dünyadağı birey birini de kurmadı. Alar cənnətdə gine yaşadı. Cənnət şartlarında gine. Şu an kura dünya hatınları yaxşıraq bulamı dey. Hələ indi xur qızlarımı dey. Gəş, Peygamber s.ə.v. əyətə nərsədi kişinin tışı içindən ni qədər maturraq bulsa, dünyadağı hatınlar xur qızlarından şul qədər maturraq bulur dey. Kişinin işi matur mu? Hə? Motor mu mesela kişinin işini açsan, onun anda şeyleri şığa, onun anda boğru şığa, büyürü şığa, o bitimde ne diyor? Mesela şunun gibi, ben daha indi, eytem bir, bu hadislerini zayıf deyip eytüşüler var, minalarını aldan o eytem. Lakin, mesela şunun hadislerini getirirler, alimler. Hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem indi, nerse deyip eyti, hayırlilerek deyip eyti. Şöyle bir, hem şuna nigizlenip, kub kına alimler eytiler, dünyadan kırgen hatınlar, alar cennetteki hatunlardan hayırlirek, maturrak, şiberrek hem ne deyip geleyindi? Ergab, yani jilanniyi budutti. Meselen irinin hurkızı bulsa da, kırında dünyadaki hatunu bulsa, ol dünyadaki hatunu nığraq süyeşek, nığraq yakın iteşek, nığraq soğunaşak indi. Dünyadaki hatunu. Hem şundan sonra indi, sıradım dey, Ümmü Sələmə əytə, ne sebeple dey? Nerse için dey? Nerse için dey? Meselen, xur kızlarına qaray, ne için dünyadaki xatın kızlar üstünürek buldular dey? Hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayta, bisalatihinne dey. Oqan namazları sebeple dey. Vasiyyamihinne dey. Tutkan urazaları sebeple dey. Ve ibadetihinne Allah dey. Allah'ı tağalaga bulgan ibadetleri sebeple dey. Allah'ı Teala'ya bulgan ibadetleri sebepledi. Hem Allah de onların yüzleri nur bilen nitirdi, zinnetlerdi. Onların yüzleri nur bilen zinnetlerdi. Tenlerin ak yifek bilen, ak yifek tüsüne kırtırdı. Tenlerin de ak yifek tüsüne kırtırdı. Onların da yeşil kiyimler bilen maturlardı. Hem yeşil kiyimler kidirtirdi hatın kızları gayni. Hem sarı neler bizengişler birirdi. Sarı degen söz indi bunda altın tüsüne kelerge mümkin indi. Ey, çünkü cennette bitindi altın bulacak, lakin cennet altını indi. Şulay bit. Hem indi anlarsan ol sanap gite indi. Nerselerdir onların inci bulacak indi. Ne şeşlerin raşoska onun turunda biz etken indi. Cennette şeş taro degen ey bir bula. O uzun bir ney bula indi. Yani cennetinin bir seremoniyası deyip aytek men de alar altın, aların taraqları altın bulurdu. Hem mana şulay peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem indi aytä nersä dep aların üstünlüklerini aytä. Üstünlüklerini aytä. Bulay bir yaqtan, ikinci yaqtan qarasaң indi tege mantıqı yaqtan kelip qarasaң cennet bitindi ol yaratıldı xur qızlar üçin tügil. Şulay bit. Cennet yaratıldı Allah'ın kimler için? Mümin bendeleri için. Mesela, nerse gün etsek de, eytik, vildanun muhalladun, mine bu kişkine balalar yürüyecek mi? Alar bara bir, onda birinci sortlu kişiler bulalmayın. Ne için? Çünkü alar cennetinin abslujuvişi personal. Şöyle bitindi. Lakin onlar da hayırlı turmuşta bulacak, çünkü o cennet. Şuluk vakitte hur kızları, ey cennet için, cennet sıfatında, cennet maturluğu bilen bulsa da, onlar bitni основной клиентуры cennetinin. Şöyle bitindi. Onlar обслуживающий персонал kibik. Cennetke kirgen en zor hürmet, dünyanın sınavlarını ötken, ğibadetin saklagan, imanın saklagan, takvalığın saklagan, iman bilen ülgen, qabirlerini ötken, ulum isirikliklerini ötken, kıyametlerini ötken, hem cennetke kirgen kişiler için bulacak. Şuna göre, ul yaqtan oylap qarasaq da indi albatta dünyanın ağırlığını ötüp, etik irine itaqatın saqlagan, Allah'a ğibadetin saqlagan hatın kızlarının maturluğu da, derecesi de kubrek bulacak.
Eğer de şul sınavlarını utken, kup mu ağırlıklarını kişirgen, mesela Asiya, ya ki mesela Hadişe, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in hatını, şu bitinde, ya ki mesela Meryem, kup mu sınavlar utdi, kup mu ağırlıklar utip, imanını saklap, kırdık oya, cennetke, şu bitinde. Eğer de ol, hur kızlarının maturluğunu kurup, oy, karaylı bular, minde şulay bulsam, künneşi bu tırlık bulga, şul cennet bulam mıydı? Bulmayın. Şu an kura alaranda motorra. Alaranda şiberre hem galimler ete, они будут более, они будут еще прекраснее, еще желаннее, хам башка инде дәрәҗәләрен күрсәтәйин даларның. Шу күрә озын сүзнең кыскасы. Нәрсә әйтәсем килә, хур кызларының матурлыкларын укыганда хатын-кызлар сызланып утырмасыннар, ирләргә кызык ул. Нормальный ирләргә ул кызык ин, о, кара дип, чөнки ул нормальный ират икән. Ул инде хатын-кыз шахваты аны бер кемдә не отменял. Ничек кенә иманы булса да. Ләкин хатын-кызлар, мәсәлән, әгәр дә эй хур кызлары бигрәк матур була икән дип утыралар икән, алар кайгырырга тиештер, киресен шашратланарга тиеш. Ни өчен? Чөнки алар иманнарын саклап, Аллаһка итагатьләрен саклап җәннәткә кирсәләр, менә шул бүтән выше перечисленный югарыда саналып киткән хур кызларының матурлыклары, үстенлекләре, шиберлекләре без бит инде узган дәрестә мин просто керәсем килми ха бүтән нигә. Аз гына нәтиҗә генә чыгарам аңлар өчен. Менә без ул хадисне укыдык бит. Мәсәлән, җәннәттәге бер хатын, җәннәттә яши торган хатын, әгәр дә йөзе белән дөньяга караса, бүтән дөнья нурланыр иде. Мәсәлән, ул әйберләрне укыганда, "Юкарылы бу безнең конкурентлар икән җәннәттәге" дип утырырга кирәкми, чөнки син алардан матуррак булачаксың, әгәр дә җәннәткә керсәң. Менә төп фикерен аңладыгызмы? Әйе, шуңа күрә аннары соң инде тагын шуны әйтәсем килә, без бит ир белән хатын темасына кердек. Аннан чыгып китәбез. Менә минем инде сөйләшкәнем бар, кай бер ниләр белән, атакайлар белән дип әйтәм, инде батюшкалар белән, мин укыганым юк. Шуңа күрә мин ялгышырга мөмкинмен. Мин фақат шундый төрле җыелышларда шулай сөйләшеп кенә утырган бар. Мин инде кирип киттем җәннәт темасына. Аларның да гакыйдысында җәннәт бар бит инде. Бездә дә бар. Шулай бит. Аларда да җәһәннәм, бездә дә җәһәннәм. Һәм мин инде үземнең акыйда китапларында укыганым бар иде. Христианнарда аларда ахиреттәге җәннәт тә, ягъни ләззәтләр дә һәм ахиреттәге газаплар да ул духовный була. То есть это духовное наслаждение, душевное наслаждение и духовное наказание. То есть синең тәнеңне алып, ярып, ватып, сындырып, яндырып түгел, ә синең җаныңны газаплыйлар дип укыган бар инде. Һәм җәннәттә дигән сиңа нинди ләззәтләр киләчәк? Рухи ләззәтләр. Ягъни синең җаның ләззәтләнәчәк. Ә менә без сезнең белән хәзер инде ничә йөзгә якын дәрес, аның яртысыннан күбесе җәннәт булды бит инде. Шулай бит. Анда без сезнең белән укыйбыз нәрсә? Без җәннәтнең ризыкларын укыйбыз. Ризык нәрсә? Аны җаношымы? Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтте, шундый-шундый җимешләр булыр, шундый-шундый җиләкләр булыр, шундый-шундый ниләр булыр. Кайсы ул җангамы, тәнгәме? Тән. Тән. Все намного проще. Тән. Ягъни син ул җимешне алдың да, авызыңны тутырып ашыйсың. Һәм шунда нәрсә аласың? Ләззәт аласың. Хәтта әйтелгән синең ул ашаган ризыгың ничек чыгачак? Шулай бит инде. Тир белән чыга, ләкин тир ул мондагы дөньядагы тир түгел, ул благоухание. Ул үзе бер ләззәт, ул үзе бер хушис, матурлык булачак диде. Яки мәсәлән, җәннәтнең ну шәрәп елгалары, винные реки. Мәсәлән, син әйттең бу әйтүр, о, әйдә киләле монда. Бер малай алып килде сиңа. Бәләкәй малай күтәреп килде алтыннан, көмештән сиңа ни сәлсәбил, тәсним алып килде җәннәт сулары. Син бит аны җаныңа куеп утырмыйсың. Шулай бит инде. Яки мәсәлән намазда кебек битеңне сыпырып ләззәт алмыйсың. Юк, син аны рәхәтләнеп ишәсең. Һәм синең ул авызыңа килгәндә, ул синең ишеңә кергәндә, ул сиңа зур, ул шундый тәм, ул сиңа шундый ләззәт бирә. Әле бит анда күп эшсәң дә була дидек. Шулай бит, лимит юк. Монда бит ризыкның лимиты булмаса да, ашказаны тула. Мәсәлән, 3 литр Ше булмый бит инде сок натуральный, үләсең, ише сок. Мәсәлән, бас ул бит бары туктарга кирәк. Анда туктамасаң да була. Анда шуңа күрә ул ләззәт бер туктамый. Һәм шуңа күрә анда хезмәтчеләр күп ташып торалар инде. Ул монда сүз бара телесный наслаждение. Ләззәт. Һәм шул ук вакытта ир белән хатын арасында җинси мөнәсәбәт булачак, половые отношения.
Bile hatun arasında. Onlar bütün üstü nikakita tam duhovni. Min, mesela batyushkaga ul sorawını birgeş, cennette mesela ir bile hatun birbirisi bile şuraşam, yalar nişil aranda. Alar tege duhovni ni biri bitiraşakların birbirisine. Oo, dip tege, seni şunu yaratam, dip tege, aa, şolay mı ne, dip tege. Mesela, ne dalay demegen, Kur'an'da. Kur'an'da bu jet половой близость, yakınlık kılу bulaşaq degen, lezzet alu degen. A, ol men aytkash, men ana aytkash ushu ni turunda tigi, shahvat turunda, strast turunda aytkash, ol men şeytanğa qoran kibi qaradı. Ты что, вы что, вы что, вы что, вы что? О чём вы говорите деп тигі мен аптырап койдым, айтам. Ну, то есть, а что там делать жаннатта енді агарда? Байтырып отырасың что ли деп тигі. Ол бетінде неге ол сенің білен бір ешті, неге ол мотор, неге ол шебер тогда? Онда әбей білен де отыраға бұлай енді, не, вино ішерге бұлай, шо бетінде? Шоға көрі, исламда жәхәннемде жонда тенде ғозаплана, һәм біз сіні білен өттік, жәхәннем суын ішкәш, ол сенің ерта бүтін ішіңі тишіп шығашақ, бүтін жүрі, не, ұт кіріп кете, Хам синең йөрәгеңә хатты үтеп тишеп чыга. Это всё телесное наказание. Хам без хатта нәрсә дидек, шу в доказательство этому. Без тәнне Аллаһ зурайташак дидек, шулаймы? Синең тәнең кыр тишең ухуд тау кебек булачак. Ни өчен? Квадратны миллиметрлар күбрәк булсын өчен. Сиңа төр-төргә, гозапларга, яндырга. То есть это не только духовное наказание было. Синең тәнең кайташак. Ол сенің клеткаларың, сенің сезе тұрған, тұя тұрған бүтін точкаларың болашақ. Хам нақ шулай жәннетте бүтін яқтан ләззет. Ашысың, ләззет, ішесің, шарап илғасы, жәннет, қорайсың, нәрсенідір көресің, матурлық, көзің ләззетләне. Ис келе, жәннетнің исі, сенің тағын ләззет. Нәрсенідір тұтасың, нәрсегедір ятасың. Нәрсегедер босасың, бүтүнесе лезе. Хәм нәк шулай ир белән хатын арасында булачак страсть, шахват дигән әйбер булачак. Бер-берсен тилеу булачак, бер-берсен сагыну булачак. Уф, ордым хатын. Уф, барале, уф. Бара җирип кайта әле җәннәт бакчаларыннан дип. Юк, ул шуңа күрә менә моны дөресе бу гакыйды, бу безнең иманыбыз. Без иман китердек, җәннәт лаззат йорты дип. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бит менә нигә бу дөньяда ризыктан ләззәт бирә? Ризыктан ләззәт без әзрәк аңласын өчен, что тегендә ул миллион раз ул ләззәт күбрәк булачак. Нигә Аллаһ Тәгалә бу дөньяда ир белән хатынга ләззәт ни биргән? Ләззәт түгел, ләззәт соңыннан шахват биргән. Вот зачем нужна страсть, например, мужчины к женщине и женщины к мужчине? Бер караганда вот былай уйлап карасаң, Страсть, от страсти мы только страдаем. Бір қоранды, шо бетінде? Қорағыз көп мы дүниода зина қылалар. Страсть болмаса, вообще зина қылу болмаса. Бір қорағанды, вот бір қорағанды, шо бетінде? Әгер де страсть к еде, к имуществу болмаса, кіші дүнияға ябышмасы еді. Лекен бет, Аллах тағала берген, демек мұның хикметі бар. Демек мұның хикметі бар. Ну, бір қорағанда страсть болмаса, семья болмаса, бала тумаса еді, кіші үйленмесе, ерлеріне әлі бұлай да страсть білінде үйлендіріп болмай ха. Страсть болмаса вообще үйленмәсләр. Шо бит нәрсә керек ул булай да рахат. Кызлар кеуге чыкмасы. Шуңа күрә менә бу дөньядагы Аллаһ Тәгалә менә бу хисләрне бирде безгә түге дөньяны аңлар өчен, җәннәтне. Һәм җәннәттә ул бүтән нәрсә ул күп тапкыр зуррак булачак, күбрәк булачак. Һәм менә шуңа дәлил без аны узган дәрестә укымадык. Әйе, шуны укыйбыз да, все теманы ябам, дальше китәбез. Мәсәлән, хәтта имам Тирмизи тапшыра, Әнәс радиллаһу анху тапшыра, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Йу'тал му'мину фил дженнати куввату каза ва каза минал джимаъ" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә ди, мөмингә ди, иманлы кешегә ди, дженнәттә мөмин дигән, анда мөминнәр генә керә. Ягъни дженнәт әхлинә, обладателю рая дип әйтә инде, жителю рая, Аллаһ Тәгалә бирәчәк шуның қадар шахват дей. То есть Аллах адарит его страстью дей. Вот столько, столько, столько деп айтышак. Хәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән сорыйлар, нигә алаңа шул хатлык күп берелер мине дигәч, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, 100 кешенең шахваты берелер дей. То есть страсть
100 человек будет в одном человеке была ин. Ай, на что кура? Ул у бит жаннат анда башка шык бит ин. Ишке барасы юк. Бит жуасы юк. Завтрак азырлысы юк. Балаларын садикка илтеси юк. Мектепке илтеси юк, бары баласы юк. Дәрескә барасы юк, иртәнге намазны укысы юк. Намаз юк бит аны. Аза намаз бердә укымыйм. Ну кирәк менә укырга. Ураза тотасы юк. Шуа Куранда башка программа. Ая. Менә шуңа Аллаһ Тәгаля сынау йорты булып та бу дөньяда безгә әле ул әйберләрне биргән, ашаудан ләззәт, ир белән хатын бергә булудан ләззәт, мәхәббәттән ләззәт, матурлыктан ләззәт. Не все же так плохо дөньяда, шулаймы? Карагыз, нинди матурлыклар бар, табигат бар. Кимдер диңгезгә карап хызурлана, кимдер тауларга карый, о, машалла ди, кимдер күккә карый. На самом деле бу дөньяда сынау йорты булса да, ләззәт алырга бу дөньяда да күп урын бар. Хотя бу ләззәт йорты түгел. Это не дом наслаждения, это дом испытаний. Но безгә Аллаһ Тәгалә бераз гына бирә, ни нәрсә? Ничек бирә? Пробник та түгел, ни. Аллаһ Тәгалә безгә направление бирә. Менә тигендә тегінде гіл лезет болашақ. Гіл неғме. Мені шоға көре, теге батюшка, конечно, мен шайтанға қораған көбі қорадым, мен аны жәлеп көйдім. Не бұ дүниеда мәйтім манақ болып, қатындар көре алмайлар, қатындарында көре алмайлар, не ғибәдет деп, әйе, не тегі дүниеда. Шоға бетінде. Шоға көре, бұ Аллахына рахметі жәннет ол. Яра, алға таба, біздің қолды бір, екі, үш дәріс. Әждәріз. Алдағы тема «Хорошо смеется тот, а? То смеется последним», дейш, лайма? Бұ дүнияда имансызлар бик көп күлділер, күләлер иманлы кішілерді. Шуан көре, жәннәтінің бір хикмәте буларак Аллаһы Тәгалә дәннәттә бирәчәк дәннәт әхилләренә җәһәннәм әхилләрен күреп алардан көлергә. Ягъни так точно так же, как безбожники, неверующие насмехались, издевались над верующими, дәннәттә верующие будут насмехаться, смеяться над неверующими. Жәннәт әхилләре жәннәткә кергәннән соң алар имансыз кешеләрне яманлап, имансыз кешеләрне имансыз кешеләрдән көләчәкләр. Мәсәлән, Әл-Әғраф сүрәсе 44-нче аят. Ва нада асхабул дженнати асхабын нарди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Менә ди жәннәт әхилләре, жители рая, нада шақырдылар, "Эй, қоясыз анда" деп кімдерні? Жәһәннәм әхилләрін. Демәк, жәннәт әхилләренә күрсәтеләчәк кімдер? Тәмуғ әхилләре. Бұлар жәннәттә, мында рахат, мында бүтін программа. А мында нәрсә? Тегендә күрәләр жәһәннәм, ғозап, йырталар, яндыралар, ақырталар, сындыралар. Шуннан соң жәннәт әхилләре кычкырачак теге жәһәннәм әхилләренә. Ән қад вәҗәднә мә вәәдәнә раббуна хаккан. Алар әйтәчәкләр, без ди Раббыбызның вәгъдәсен хак дип таптык ди. То есть мы увидели, что обещание нашего Господа истинно ди. Аллаһ Тәгалә миннәргә нәрсә вәгъдә итте? Ха? Дәннәт. Дәннәтин таҗри мин тахтихал анһар. Анда ди сезне дәннәт бакчалары көтә ди, осларыннан чилтерәп елгалар ага ди. Алында сізді будете восседать на ложах, ты будете беседовать, жиляк жимыш, вильдану мухалладун, сізге шарап ташилар. Біз де таптық ты, Аллахның вағдасын, хағы кен де. Бұлар бит хаджаннетте, мұнда, юрайских условиях. Хам нәрсе де, фәхәл вәжеттум мә вәғда раббукум хаққа де, а сізді, а вы нашли де, обещание своего Господа истиной де. Аллах Тағала нәрсе вағда етті аларға? Ә? Жәһәннәм газабы. Сезгә шундый газап өчен. Сез дә таптыгызмы ди? Аллаһның вәгъдәсен ди. Хак дип. Калу наъм. Алар әйтерләр әйе ди. Аллаһның вәгъдәсе хак икән ди. Калу наъм.
فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ Hem alar arasında birev eytirdi. اَنَّ لَعْنَةُ اللّٰهِ عَلَى الظَّالِمِينَ Allah'ın lağneti zalimlerge bulsun dipti. Пусть проклятие Аллаха будет на беззаконников, на несправедливых. На шоан куре, бу аят бізге курсете нерсені? Жәннет әхілләрі сүйләшешек, жәхәннәм әхілләрі білі. Хәм біз таптық Аллахның вағдасын, сіз де таптығыз ма, деп сұрайлар енді. Хәм бұ дүнияда біз көребіз Құрәнде де, хәдислерде де, хәм өз тұрмышыбызда да біз аның шахидләрі, к сожалению, еш қына имансызлар күләлер иманлы кішілерді. Безбожники насмехаются над набожными. Müslüman kılıp yürümeyi kafirlerden. Olarını kızgana. Şöyle bitindi. Olarını aşılanırga mümkün. Kızganırga mümkün. Lekin niye olarını kılıp yürüyü? No, neden külsen gün ayında? İsrikten neden? İto ol bit. No, ete külkü tügül ol. Ol Allah'ın emirin nitken. Nersele? Emirin bızgan. Anı külürge yaramay. Ete ne predmet nesmihatilstvo. Yaramay külürge. Lekin kafirler. Alar korkmuyorlar. Alar külöler. Kimdendir külöler? Сақалыннан, кімніңдір күләлер яулығыннан, күлмегіннен. Сіз, яшылар, сіз аны көп уақытта көрмейсіз. Но 20 yıl әлік, 30 yıl әлік, 30 yıl әлік. Әгер де сіздің кібік, яш қызлар, матур қызлар, яулық бәйліп, ұзын күлмек кейіп, урамға шықсалар, алардың күләлер, аның ояғы кәкірі, шоңа көре ол деп. Ну, ұңғыралық енді, ақмақлық. Әйе. Яки ул нидер ул ямсиздер ул шуңа күрә хапланып йөри дип. То есть күләләр ул мен әле бу мин мондагысын гына әйтәм. Ә булай имансызлар күлделәр. Пәйгамбәрбездән күлделәр. Сахабалардан күлделәр. Алар мыскыл иттеләр шулай. Һәм Аллаһ Тәгалә моның турында әйтә Коръанда. Мәсәлән, укыгыз нине Мутаффифин сүрәсе. Обвешивающий бар бит Мутаффифин. Анда күп аятлар, мин бөтенесенә кайтмыйм. Вакыты бизсез. Мәсәлән, иннал лазина аҗраму гынах кылучылар ди, гынахкар бәндәләр ди. Кану миннал лазина аману ятхакун ди. Они издевались над верующими ди. Алар иманлы кешеләрдән күләләр иде. Күләләр иде. Ва иза ятхакун ва иза марру бихим ятагамазун ди. Әгәр Ул кафирләр яныннан берәр мусульман үтеп китсә, они подмигивали друг другу ди. Карале, карале, кара бер дурак йөри монда, тирне биткән. Кара бер дурак, оброс весь. Кара мәчеткә йөри каядыр, намазга йөрим дип әйтә. Или кара дурак, рәхәтләнеп ашы сурында ураза тотып йөри, ни булып, нәрсәле ач булып, әйе, менә ятага мазун ди. Они подмигивают друг другу, дей. Күз қысышалар, дей, бір-бірсіне, дей. Мысқыл етіп. «Ва идан қалабу илә әхлихим, ин қалабу факихин», дей. Хатта алардан күлгеннен сөң, иләріне, семьяларына, ғайләләріне қайтсалар, далар шындай шотланып қайталар, дей. То есть, они заряжались етім. Они мысқыл етіп күліп, алар шулай күліп-күліп, иләріне қайталар, дей. Қайтқаш таған, мына бүгін көрдік әлі тігі жүлеріне, хаман шулай жүлер ері екен әлі, деп мәселен, Алар күлділер дей. Аллах Тағала айтады мұны Құран-ы Кәрімде. Ва иза рауһум қалу инна хаулаи ладаллун дей. Әгер аларны көрсәләр, алар айталар дей, бұлар дей одашқандар дей. Бұлар дей одашқандар, яғни все заблудшие дей. Мына кімдер айта? Имансызлар айта, мүминлер турында. Так они все заблудшие дей, алар одашқандар дей. Ва ма урсилу алейхим хафизин дей. Аллах Тағала айта, біз бит аларны соқлаушылар, яки күзетушылар етіп қоймадық дей. Бит мы же их не определяли их не дей, хранителями или же наблюдателями дей. Неге алар дей аларны қора бергеннер дей. То есть алар бит аларға қушылмаған ол. Неге аларны қорап, бұлар шунды деп мысқыл етіп бергеннер дей. Аллах Тағала мен аларны бит дей қоймадым аларға соқшылар етіп дей. Они могли и не заниматься этим. Ләкин аларға қызығы шулай. Алар бір-бірсін айтталар, қора-қора-қора дей. Мына шунды ол деп дей. فاليوم الذين آمنوا الله تعالى ايتا но придёт день ди. Нәрсә дидем бая? Хорошо смеётся тот. А? То смеётся последний. Но придёт день ди. الذين آمنوا когда верующие من الكفار يضحكون ди. Они когда верующие будут смеяться над неверными ди.
Alal eraiki yanzurun de. Alar de büyük yataklarda korap yatırlar de. Tigiler jona. Tigiler yona bitindi. Tigilerini gozaplıylar, yırtalar. Ha bular tigi ogaş astında jimiş aşap yatalar bit, vinoşip. Ayı. Alal eraiki yanzurun de. Alar de şulay, şundan korap yatırlar de. Alarga trosu da bu mida janda prosto. Ne? Ne? Pet de ekranında ne? Bütünüsü. Kursetler ya. Narsa, hal thuwib al kuffaru ma kanu yefalun di. Hem şunda aytilir di. Narsa di, kafirler tiyişlilerin olmadılar mı di. O bitmine, ayı Allah Teala urunlarını alıştıracak. Dünyada imansızlar küldüler imanlılardan. Mıskal etip. Ahirette iman ahilleri küleşekler kimden? İmansızlardan. Lakin Allah Teala imansızlarga birgen iken gazap. Allah Teala imansızlarga birgen iken pazor, hurlık. Manda Allah'ın zulümlüğü yok. Здесь нет никакой несправедливости. Allah справедлив. Allah Teala аларга бирешек ровно столько, сколько они заслуживают. Шуңа күрә Allah zulümlük кылмый. Allah бер кемгә дә зулымлык кылмый. Шуңа күрә Күп мә имансызлыкларын эшләделәр, күп мә күфрлекләрен кылдылар, Аллаһу Тәгалә шуның хатлыкына бирәчә. Хәтта шулай булачак кешеләр үзләренең дөньядагы дусларын искә алачаклар. Мәсәлән, уларның классташы. Мәсәлән, уларның курсташы, күршесе, авылдашы, бергә торганнар. Һәм алар искә алачаклар, монсы инде укыгыз Саффат сүресе. Саффат 50-дән башлап 60-ка кадәр. Алар айтачаклар, мәсәлән, бер-берсе белән җәннәт әхәлләре сөйләшеп ята бит инде. Сөйләшеп ята, һәм алар бер-берсенә сораулар бирәчәкләр. Әйдә, дөньяны искә алалы, нәрсәләр бар исенең, нинди хәлләр исенең анда дип шулай. Алар җәннәт искә алачаклар. Һәм халы каилум минхум инни кана ли каринди. Шунда бер сайтырды, минем ди бер дустым бар иде дөньяда ди. Ул ди нәрсә? Ул миңа гылайта иде ди. Нәрсә синдә мусламан булдың мы дип ди. А ты что, тоже верующий, что ли? Син де теге мәчеткә йөрисең мине дип. Әйе, ул миңа шулай әйтә иде ди. Һәм ул миңа әйтә иде ди, нәрсә ди? Әйдә митнә вә куннә турабан вә изаман ә инна ла мәдинун ди. Без ди үлгәннән соң, ишереп, сөякләребез битеп, балчык туфракка әйләнгәннән соң, әле безне Аллаһ Тәгалә анда газап өчен кайтарачак мине дип әйтә иде ди. Yani dünyadaki şuşa imansız tanışın, dostun, kurşesin iske alacak. Nişe gittirip anın külgen, nişe gittirip ulanı nitken nerse sinirli eytes. Peygamberizge kildi bitindi, şulay mı? Peygamberizge kildi şirgen suyaklar bulan, bulattırdı da, nerse sin mini şuşa suyaklar bulgandan sen Allah da gala mini tırıl tedi bulisin mi ne yani dedi. Aya. Ne şulay ettirip, hem qale hel entum muttali'un فطلع فرآه في سواء الجحيم دي هم ولايتا قая күрдегез ме ди һәм Аллаһ Тәгалә аның шул дустын күрсәтәчәк. Ягъни шул аны чакырган җәһәннәмдә, бүген инде ул җәһәннәмдә булган, шулай бит дустын күрсәтәчәк һәм алар аны җәһәннәмдә күрәчәкләр. Җәһәннәмдә күрәчәкләр һәм ул шунда әйтә, шунда бик каты сөенәчәк. Алхамдулиллаһ ди. Ярый ди мин аңа йөрмәгәнмен әле ди. Yarın minanın sözlerini tınlamağın mı nalıdı? O min aytay dedi, yürme ol meşittinge, yürme ol medresenge, okuma ol namazını, durak kıvık yürme deyip. O bar bitindi. Mine bar hatta et yeniler şulay ettirerler bağlarına. İştilesen işle dokuya meşittikeyle yürme deyip. Mine bizden bir yigit gül yılap siyleydiğinde etisi gümür bu işken, abısı indi namazga baskan. Etisi aytay, sen mujik tügül. Yürüsün anda babaylar bile namaz oku. Sen orak ışır getiyor, ne tep deyip. Mena uzı ğımırın jimirgen, simyasın jimirgen. No, ana ne var mı? Anın mena koyulgan kıblası, negen odaşkan. Şöyle bit, o uzının bolasın mısqıl ite, işmegen üçün. Tege işlemegen üçün tügül, işmegen üçün. Eli meselen, miskin bulgan, yolqau bulgan üçün tügül, suge, ğibadet kılgan üçün, aynıq tırmış itken üçün, Ол бит инде исерек кеше айны кешене яратмый бит инде. Ал болса үзе айнаса исерекне яратмый башлый. Һәм нәрсә дип әйтә инде, "Валаула ниъмату Рабби лакунту миналь мухдарин" ди. Әгәр дә Аллаһның рәхмәте миңа булмаса ди,
Allah мені туры юлға күндірмесе, мен бітті, мен де аның білем, мен де шында болырым бітті. Һәм мында енді Аллаһның хикмәте, ни өчен Аллаһ күрсәтә җәннәт әһелләренә җәһәннәмне, җәһәннәмдәге җәһәннәм газабындагы кешеләрне күбрәк шөкер итсеннәр өчен. Күбрәк сөенсеннәр өчен. Чөнки аны күргәч ул тагында ныграк шатланачак, карал мин бит анда түгел дип. Мин бит анда түгел дип. Ул бит менә мәсәлән кешенең кай вакыт күрәбез бит инде кайгыларын. Мәсәлән кемдер авырый нитә, без аңа сөенмибез. Без аңа сөенмибез. Ләкин ул кайгыдан соң без барыбер шатланабыз, ни өчен? Үзебез өчен. Аның өчен түгел. Без аңа без борчларга тиеш, без ярдәм итәрәт, ләкин без шатланабыз, Аллаһка шөкер итә башлыйбыз. Шулай бит? Шөкер итә башлыйбыз, чөнки Пәйгамбәрбез әйткән бит, Аллаһка шөкер иткәндә үзеңнән өстеннәргә карама, астагыларга кара ди. Мәсәлән, синең бер җирең авырта, бу җирең авырта, ә карыйсың, яки мәсәлән, синең балаң авырта, ә бер көнне күрәсең, әллә кемнең баласы тагын бөтенләй нык авырта икән. И син Аллаһка шөкер итә башлыйсың. Алхамдулла, мин Николай түгел икән бит әле. Бераз маңгалап кына тора, салкын гына тиде бит әле дип. Менә шуңа күрә теманы ябам. Җәннәттә, җәннәттә иман әһелләре, җәннәт әһелләре, җәһәннәм әһелләрен регулярно күрәчәкләр. Хәтта алар аннан сораячаклар әле, безгә су бирегез әле, безгә ризык бирегез әле дип солай сораячаклар. Әмма инде Аллаһ Тәгалә аларга газаптан нәрсәне башканы үстәми. Ярар, безнең калды җәннәтнең зикерләре. Алар озын түгел. Без әйттек инде, анда гыйбадат зикер булачак. Алар кешендә зикер итәчәк. Җәннәттә кешеләр зикер итәчәкләр. Җәннәттә кешеләр Аллаһны шөкер итәчәкләр, Аллаһны мактаячаклар, ләкин анда хаҗ кылу, закат бирү, садака бирү, анда Аллаһ юлында сабыр итү, намаз оқу, тіннәрін тұрып, намазларда тұру, уразалар, анда ебірлер болмайшағы. Хәм біздің қалды әлі жәннәтнің дидар шәрифі қалды, Аллахның дидар шәрифі, Аллахның езін көру қалды, хәм енді анарысын шул. Әйтәм, бір, ике, үш дәріс қалды әлі. Субханак Аллахума бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астагфируку ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатухум.